барышта. Татарстан делегациясен Олы юлдан Удик авылы бурылышында да, урта мәктәптә дә милли киемдәге егет кызлар шәк-шәк белән каршы алды. Кунаклар мәктәп белән танышып, укучыларның фольклор чыгышын караганнан соң газ котельнин ачу тантанасы булды. Без мөрәҗәгать иткән идек Татарстан Республикасы президентына. Безгә булыштылар, менә шушы бүгенге алдыбызда котельный мәктәпне җылыта, шушы интернатны җылыта, спортзалны җылыта. Әлеге газ котельнин төзүдә күп кешеләрнең катнашы бар. Аларның берсе якташыбыз Татарстан Республикасының атказанган икътисадчысы Элеонора Әбүбәкерова. Читтә яшәгән татарларны якын итеп, аларның проблемаларын үз итеп, ярдәм кулларын суздылар. Бик зур рәхмәт. Үзебезнең татар мәктәбенә шушы котельнины кую хактан да ул бердәмлек. Икенче караганда монда укучы балаларга, эшләүче укытучыларга, килгән әти-әниләргә, әби-бабайларга зур шатлык һәм файда һәм җиңеллек. Аннан соң Татарстан һәм Идел буе федераль округының башка төбәк делегацияләре Бардага юл тотты. Биредә алар күп кенә истәлекле урыннарны карадылар. Милли шура рәисе Васил Шәйхразиевның Идел буе федераль округы җитәкчеләре һәм татар иҗтимагый оешмасы активы белән эшлекле очрашуы әлеге мәдәният үзәгендә булды. Бу стратегияны кабул итеп, бүгенге көндә аны милләттәшләргә җиткерү һәм үзебез аның буенча эшләү безнең иң зур беренчедән бурычлар. Вот сегодня этот документ выглядит очень стройным, очень красивым. То есть он действительно, вот вы говорили, если убрать слово татарин, оно касается каждого народа. Сезгә Башкортстан татарларынан, күп санлы Башкортстан татарларынан ялкынлы, кайнар сәлам. Саныйлар безне, саныйлар. Саный арыйлар. Иншаллах, 100 миллионнар саный аңлыйлар. Очрашу Пермь крае дини нәзарәт рәисе Әнвәр хәзрәт Әбелаевның дуга укуы һәм туган тел җыры астында тәмамланды.